Сезнең күз, сезнең кул, сезнең тел аша без аларны миллионлап кешеләргә җиткерәбез. Шуңа күрә инде аның өчен бик зур рәхмәт. Һәр вакытта да сыйфатлы эшлибез. Радио дибезме, телевидение дибезме, язу сызулар дибезме, интернет дибезме, барсында да тырышабыз. Шуңа күрә без инде бер генә әйбергә, менә бергә үсә килдек. Бердәмлек дигәндә, бердә эшләү дигәндә шундый сөйләм бар. Bir абый инде үзенең балаларын җыйганда, берсе бер көне үткәндә һәрберсенә бирә икән чыбык. Мәсендер дип. Һәрберсе шушы чыбыкны сындырган инде. Малайыннан сорый, чыбык ничек сындырды, мәтием дип әйтә. Икенчесе сындырды, мәтием дип. Авыр булса, авыр булмаса да. Шуннан икенчесе бер көн алганда бергә бәйләнгән, мәгез сындырып карагыз дип. Моны берсе дә сындыра алмаган. Һәм шуңа әйткән инде, менә улымнар, карагыз. Әгәр дә сез үзегез генә чыгып бирсез икән, сезне сындыру җиңел була. Әгәр дә бөтенегез дә бергә булсагыз, сезне бер кеше дә сындыра алмый дип. Шуңа күрә менә без татарлык өчен дигәндә, автономиялар дигәндә, әгәр дә без бердәм булып, закон нигезендә эшлибез икән, һәм аны эшлибез дә, бездән дә көчле оешмалар һәм бердәмлек бүтәннәр өчен шундый зур үрнәк булачак, һәм бүтәннәр аны булдыра алмаячаклар. Без шуның өстеннән ныклап эшлибез. Икенче караганда, теге эшлибез ансы дөрес, ләкин язу сөзләү эшләре кешегә җиткерү, алары сездә. Менә шу бердәмлек дигәндә, мин инде күп кенә вакытларда барганда, өлкәләргә сезнең белән очрашам, керәм редакцияларга, газетларны карыйм, үзебезнең татарлар газетын карыйм, һәрберегезне булганнарын карап барам да, мин карый башладым инде, үзебезнең дә белемебез җитте, вакыт та җитте, безгә инде бер-беребезгә ныграк керә башларга кирәк. Интегрировать итәргә дип әйтәбез инде. Бездән информация сезгә, сездән информация безгә, бөтен нәрсәләр, һәм инде сөйләшкәннән соң Гөлназ ханым белән инде Булат әфәндене җитәкче итеп куйдык. Без инде менә рәхмәт бик зур. Аның белән сез аны беләсез, монда эшләдек, координаторларны без инде бер-беребез белән тагын да ныграк бергә кирип эшләргә тиеш дип әйтәбез. Конгресс дигәндә, татар халкы дигәндә, бу безнең өчен минем яктан, безнең команда ягыннан ни өчен кирәк дип без аны аңлыйбыз. Хактан да безнең һәрберебез үзебезнең тормышы бар. Ульян дибезме, Төмән дибезме, Ижау дибезме, Сергач дибезме, Бүтәннәр дибезме, Мытагорск дибезме, татарлар һәрбер җирдә без беребез дисәк тә, Мәскәүдәме, ләкин безнең теге төпле яшәгән җирнең үзенең ментальность ул бары булачак. Менә без бер ел элек Татарстанда монда үткәргән халыкара еллары. Һәм мин Менделеевск шәһәренә бардым, анда инде Утмурт авылы иде. Һәм аларның клубларына кирдем, шундый матур каршылап, киенгәннәр үз киемнәре белән, гармоннар белән, җырлары, биюләре белән, шундый матур инде. Килдем дә сокланып карап, буларга әйтәм, сезме әйтәм, костюмнарны Казанда тегәсездер инде дип. Алар да юк ди, без ди Ижауда тегәбез ди. Әйтәм, Ижауда эшсезрак мені дигәнем, юк ди. Әгәр дә Казанда тегәбез икән, татар орнаментлары керә башлый безнең Ижау Удмурт костюмнарына ди. Бу бит дөрес теге халыкның милләтләре интегритив, без татарлар буларак та менә алар та шуңа күрә безгә үзебезнеке саф кирәк ди, шунда тегәбез ди. Монда булса булай була ди. Менә шулай дигәндә безнең һәрбер үзебезнең ментальность бүтән теге тарихи урыннарда, бүтән милләтләр белән, җитәкчеләр белән, татарлар белән һәрберсенең үзенең үзенчәлеге бар. Шуңа күрә без инде аларны сакларга телибез. Һәм менә сез язган вакытта, күрсәткән вакытта, күп вакытта шуларга карыйсыз инде. Беренчедән шәһәр җитәкчеләре бар, өлкә җитәкчеләре бар, үзебезнең җитәкчеләр бар, үзебезнең фикер бар, үзебезнең мөмкинлекләр бар. Һәм күп кенә вакытта мин аның турында әйтәсем килми, без дөрес дип халыктан да аны чыгарабыз. Халык укый, рәхмәт әйтә. Biz килә башлыйбыз да әйтәбез. Әгәр дә без бергәләп эшли башласак, без шушы газетның, журналның бәлки сыйфатын күбрәк информация биреп, тагын да эшләрбез инде дип. Хәтерлисезме, теге сайт эшли башлагач инде менә мин керәм каракта губернаторларга, зур-зур җитәкчеләргә, әгәрдән дә без 40-50 минут сөйләшеп утырабыз икән, мен bir 30 минуттан үземнең телефонны алып, сайтны ачам да, һәм җитәкчегә күрсәтәм. Менә әле без кабинетта утырабыз, чәй эчеп, безнең икәү монда или команда белән утырып сөйләшкәнне, фотографиялар белән бөтен нәрсә без инде сайтка куйдык. Без бүтәннәргә әйтәбез, кемнәрнең бар, менә шу сайттан сезгә нинди информация, мәгълүмат йөрәккә ята, алыгыз да үзегезгә куегыз дип. Сез инде татарлар буларак һәм җирле җитәкчеләр буларак уже бөтен дөнья татар конгрессының эшен күрсәтә башлайсыз, оперативны күрсәтәбез. Бүген очрашканны иртәгә
язып күрсәтүнең файдасы юк, хәтта безнең газетлар чыга инде теге 2 атнага бер айга бер, ансында бер ай бердә юк, но интернет группалар дигәндә алар инде ул тиз генә булырга тиеш. Шуңа күрә менә шу материалларны карап, бөтен нәрсәләрне әгәр дә без җыябыз икән, без сезнекен алабыз, сез безнекен алабыз, без барыбыз да без. Шуңа күрә без барыбыз да Конгресс белән бергә татар милләте булып бергә эшлибез. Ләкин безнең үзебезнең һәрбер фикеребез бар, үзебезнең эшли торган мөмкинлекләребез бар, үзебезнең теге стаж бар, бөтен нәрсәләр бар. Шуңа күрә без алар нигезендә бер вакытта да кысылмыйбыз һәм кысылачак та түгел. Шуңа күрә без әйтәбез инде, кызлар, егетләр, законда гына бозмыйк. Шуңа күрә закон нигезендә, устав нигезендә эшләсәк, кем ничек үзенең фикерен җиткерә ала, без ул яктан инде аларга әйтмибез. Һәм ул һәрбер кешенең үзенең журналистның, редколлеганың үз фикере дип. Ләкин менә бу без бер-беребезгә керүләр булырга тиеш. Шул вакытта сез язган өлкәләрдәге газетларны алып, журналларны алып, теге социаль челтәрләрдә алып, без дә инде үзебезнең бөтен дөнья татар конгрессы ягыннан, ана инде сайт шуңа күрә ана шундый булганда халыктан да ул теге кемдер әйтергә мөмкин, ул миңа кызык түгел дип, әгәр дә син анда кирип төпле эшли башлыйсың икән, ул һәр вакытта да кызык була инде. Шуңа күрә менә без дә алып үзебезнең сайтка куеп, үзебезнең газетка, журналларга инде күп кенә вакытта теге телевидениедә халкым минем бүтән тапшыруларны, корпунктлар аша җибәреп, менә без бер-беребезне инде теге ныграк тулы итеп, сыйфатлы итеп мөмкинлекләр нык арта. Аның өчен инде бүгенге көндә менә координатор дигәчтән Булат белән сөйләшеп, әйтәм, әйдәгез, аны да эшли башлыйбыз. Шул вакытта инде менә безнең президентыбыз да Рөстәм Нургалиевич, мин инде Милли шура җитәкче буларак төрле бәйләмнәр вакытында теге котлаулар җибәрәбез. Әгәр дә инде без үзебезнең Төмән өлкәсендәме, Ижаудамы, Мәскәүдәме шушы үзебезнең газетларга шушы котлауны куеп, халкыбызга җиткерәбез икән, ул бер караганда зур горурлык туры килә. Менә карагыз әле, мин газетны карап торам, укытучылар көнеме, олылар көнеме, хатын-кызлар көнеме карагыз әле, Татарстанның президенты Рөстәм Нургалиевич ничек матур итеп Сабантуй вакытында менә безгә биргән афәрин дип, ул мине котлаган бит инде дип, күп кенә халык аны шулай кабул итәчәк. Бу теге отписка түгел, бу инде чисто формальность түгел. Шуңа күрә менә мин әйтәм инде, әгәр дә мөмкин булса, менә шушы эшләрне эшләп, без инде бер стандарт белән теге бер калыпка кирип, аны эшләргә тиешбез. Шуңа күрә әгәр дә инде менә бу йөрәккә ята икән, бик әйбәт була, һәм инде Булат каршында шундый бурыч куелган. Һәрбер безнең гәҗит, журнал, редакциягә или тираж белән биргәндә типографиягә, әйдә кайда без аны ясыйбыз, инде без белеп торырга тиешбез. Әгәр дә мин бүген сәлам хатын җибәрәм икән, ул иртәгә кирәк икән, сез әйтерсез, гафу итегез, Василгәч, без бит инде бер атналык верстканы ясап бетердек, бөтен нәрсә беткән, хәзер аны кая кыстырып дип, ул чагында без инде бу безгә шелтә, без арткарак китеп әйтергә тиеш ул чагында бу хатлар, бу информация как минимум 2 атна, 1 атна, 3 атна, 1 ай алдан булырга тиеш. Ул вакытта инде верстка ясаган вакытта без рәхәтләнеп аны куеп, әйтеп, күрсәтә дә алабыз бөтен нәрсәне. Шуңа күрә минемчә менә бу эшләрне эшләгәндә инде бик уңайлы, тәҗрибәле һәм хактан да халыкка да үзебезнең Татарстан, без бит һәр вакыт әйтәбез, Татарстан президенты, ул Татарстан президенты гына түгел, ул бөтен татарлар президенты дип. Әгәр дә аның әйткән сүзләре, теге котлаулары безнең Сахалинда да, Калининградта да чыга ала икән, менә бу хактан да халык ничек итеп үзенең җитәкчесен зурлый, игътибар белән карый һәм аңа менә шундый мөмкинлекләр бирә дип. Мин иртә белән сәгать 7-дә эшкә киләм дә, мин ярты сәгать бер нинди звонокларга да, әйбергә дә карамыйча, шушы типография краскаларын исләрен иснәп, кофе эчеп, бөтен әйберләрне карап, актарып, язып чыгам да, шул ярты сәгать миңа примерно җитә инде бөтен язган газетлар нигезендә. Яннары мин үземнең эшкә кирип китәм инде. Һәм тәҗрибәм зур булгачлыктан карыйм да, әйтә алам инде менә шушы газетлар ни турында язалар, нәрсә турында минем игътибар калдымы? Теге без инде барыбыз да диагональ белән дә укый алабыз, шуңа күрә карыйбыз инде. Һәм төрле шаклар була. Мин шуңа күрә теге әйтәсем килмәй, теге дөресме, дөрес түгел дип, чөнки сез җитәкчеләр, сез беләсез. Әгәр дә мин инде газет битләрендә күпләп ниндидер зур статьялар, элекке газетниләрдән теге
китап бүлекләрен яза башласалар, элекке булган очеркларны яза башласалар, бер караганда теге икеләтә фикер туры килә. Беренчедән, әфәрин, карагызлар, шушы китапны эзләп табып, нәрсә язалар бит, халыкка җиткерәләр дип. Икенчесе, берсе бит инде бар шайтан, икенчесе бар фәрештә. Икенчесе әйтә башлай, Бұларға язарға ибір жоқ мекен инде китапларға да кіріп кеткендер, шушының біле битлерін тұтыра башлағандар деп, қарап отырам қайсы дұрыс мекен деп. Жаңа көре ансыз сіз өзі білесіз қайсы дұрыс екенін. Жаңа көре мен әр уақытта да айтам инде ол ішлер білән бір қарағанда мауырға ярамай. Әгәр дә инде безнең Муса Җәлилнең туган көне 15 февральдә икән, мәсәлән, аның алдыннан ниндидер рубрика белән ниндидер әйберләр чыгарга буладыр инде. Әгәр дә без Җәлилне аның бөтен булган әйберләрне һәр вакытта да мин бер нәрсә дә каршы килмим, булай гына теге тәҗрибә үрнәк әйтеп әйтәсем килә. Инде аннары карарга була, чөнки әгәр дә инде безнең өлкә зур икән, бүтәннәр юк икән, милли башым неужели без инде халыкка да барып, гаиләләр буенча, авыллар буенча, эшләр буенча да эшләп булмый икән дип. Шуңа күрә менә мин сорадым инде Булатны, шушы сез чыгара торган газетларны карап, үзебезнең газетларны карап, мониторинг ясарга. Менә шушы сезнең газетлар аша biz инде үзебезнең автоном җитәкчеләрен, активларны сезнең белән ныграк эшләүләрен таләп итәчәкбез. Әгәр дә һәрбер чыккан газетта без инде автоном җитәкчесе монда булган, безнең актив монда чара үткәргән, безнең класс менә монда бар, безнең мәктәп менә монда бар, безнең монда монда бар дип әндә язылмаган икән инде без инде теге менә безнең һәрберебезнең дәрәҗә шундый көчледер инде. Әгәр дә иртәгә берәр нәрсә дисәләр, доклад чыгарга дисә, 1-20 битлек. Без һәрберебез кабинетка кирип китәбез дә, аны язып чыгабыз, слайдлар белән шундый матур бер кая бармыйча. Халык аңлаячак, карады, тегендә дә барып кайткан, монда да барып кайткан, тегесен дә күргән, бысыннан да алган дип. Шуңа күрә теге бер караганда кабинетный метод барай малдан. Ә менә бу эшләр алар уже теге больше кабинет түгел, хактан да сез бит инде бергә үзебезнең җитәкчеләр белән бердәм булып, алардан информация һәм эш таләп итә башлыйсыз. Менә мин 2 атнадан чыгарам газет. Тәк син автоном җитәкчесе, без бергә эшләбез. Тәк нәрсә турында язабыз, безнең эш турында, безнең шәһәр, безнең өлкә турында, планнар нигезендә безнең нәрсә бар иде. Бер гаиләгә 50 ел бергә торалар, яки малай яңа армиядан кайткан, яки монда берсенең 3нче баласы туган, я монда ачкыч алган, я монда олимпиада җиңеп кайткан, я монда остабальник булган. Андый вакыйгалар күп. Менә без инде керә башлыйбыз һәрбер гаиләгә. Аны инде кабинетта гына утырып, яки булай интервью гына биреп булмый, ул хактан да автономия эшли торган эш. Һәм менә без әйтәбез, үзебезнең газетлар аша biz аларның планнарын сыйфатлы итеп эшләтергә мөмкинлек бирәбез һәм ул эшләгән эшләрне язып чыгабыз. Әгәр дә без газет сайын үзебезнең автономиянең эшләгәннәрен күрмибез икән, сез аннары ничек кенә әйтсәгез дә, эшлиләр алар, безнеке дә әйтәләр, эшлибез дип. Ул чагында бу өлкәдә, бу шәһәрдә ни өчен безнең татар газеты кирәк? Әгәр дә шушы газет аша шушында эшләгән татарларга, бүтән милләт кешеләренә үзебезнең автономиянең җитәкченең, активының ничек эшләгәнен дә күрсәтмәсәк. Бу шуның өчен бит инде татар милләте өчен. Татарны бүгенге көндә саклап калыр өчен, аларны берләр өчен, аларны мактар өчен, аларны күтәрер өчен.